Бүгіннен башлап безнең яңалыклар тапшыруында яңа сәхифә чыга башлый. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган әлеге проект Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясы һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыляҗев алып бара. Бүген сүз драматург Кәрим Тинчурин турында. Һәм бу очраклы түгел, чөнки бу көннәрдә Кәрим Тинчуринның 135 еллыгына багышланган чаралар узды. Танылган драматург, актер, режиссер, педагог, ТССРның от казанган артисты Кәрим Тинчурин татар театр сәнгате үсешенә саллы өлеш керткән киң кырлы талант ияләренең берсе. Ул татар әдәбиятының кискен борылыш елларында иҗат итеп, аны классик драмалар, сатирик комедиялар, мелодрамалар, хикәяләр белән байытты. Кәрим Тинчурин 1887 елның 15 сентябрендә Тамбов губернасының Спас өязе Тараканова Белозерка авылында крестьян гаиләсендә туган. Башлангыч белемне үз авылындагы мәдрәсәдә ала. Аннары укуын Казандагы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә дәвам иттерә. 1910 елда Сәйяр труппасына актер булып урнаша. 1918 елда татар драма артистлары труппасын оештыра һәм җитәкчелек итә. Бер елдан бу труппа Үзәк мөселман хәрби коллегиясе сәяси бүлегенең 13-нче күчмә татар драма труппасына үзгәртелә. 1920 елда Зәйни Солтанов белән Самарада татар актерлары әзерләү студиясе ача. Аннары аның чыгарылыш артистлары белән Оренбургта Абдулла Кәриев исемендәге театр төзи. 1922 елда аз гына вакыт Ташкентка эшли. Алга таба Казанда беренче дәүләт татар театрының баш режиссеры итеп билгеләнә. 1928-29 елларда Әстерхан татар театрын җитәкли. 1929 елдан Татар академия театрының җитәкчесе һәм режиссеры була. Актер буларак Абдулла Кәриев мәктәбен дәвам иттерә. Үзенең пьесалары, рус һәм чит ил драматурглары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә онытылмас сәхнә образлары иҗат итә. Кәрим Тинчурин драматург буларак әлеге өлкәдәге эшчәнлеген шәкерт елларында ук Муназарә, бәхәс дип аталган беренче әсәре белән башлый. Сәйяр труппасында эшләгән елларда нигездә комедияләр иҗат итә. Хәләл кәсеп, шомлы адым, Аш гашыйк, назлы кияү. Аларда көчле гротескка корылган төрле хәлләр һәм характерлар аркылы татар зыяуларының милләтне социаль үзгәртеп куруга һәм аның алдынгы үсешенә омтылышлары гәүдәләнә. Алга таба бу юнәлештә нәтиҗәле эшләп Кәрим Тинчурин 30-га якын сатирик һәм юмористик комедияләр, драма әсәрләре иҗат итә. Йосыф белән Зөләйха, Зар, Сакла шартламасын, Туты кош, Американ, Нәни абый, Җилкәнсезләр пьесаларында драматург сатирасы тирән социаль мәгънә һәм масштаблык ала. Композитор Салих Сәйдәшев белән берлектә зур популярлык казанган Сүнгән йолдызлар, Казан сөлгесе, Зәңгәр шәл музыкаль драмаларын иҗат итә. Бу уңайдан шунысын әйтергә кирәк, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәр елда үзенең сезонын Зәңгәр шәл спектакле белән ача. Режиссура өлкәсендә дә Кәрим Тинчурин сизелерлек зур уңышларга ирешә. Ул куйган спектакльләр реалистик сәнгатьнең ныклы җирлегендә булсалар да, аларга чор белән бәйле рәвештә яңа эчтәлек, яңа форма төсмерләре өстәлә. Сүрәтләү чаралары төрлеләнә. Геройларның уй фикерләве, эчке кичерешләре беркадәр тизләтелә. Тамашалар музыкага, этнографик бизәлешкә, җыр бию, сатира юморга байый. Режиссура сәнгате юнәлешендә башкарган хезмәтләре татар театры үсешендә мөһим бер этап якты сәхифә булып санала. Музыкаль комедия һәм мелодрама жанрында иҗат ителгән әсәрләре татар опера сәнгате үсешенә җитди йогынты ясый. Кәрим Тинчурин атаклы драматург булу белән бергә хикәя остасы да. Әдәбиятның бу жанрында ул чын комедиографта,
тирән драматизмлы әсәрләр авторы да. Айрым алганда, аның бу жанрдагы 30-дан артык юмористик һәм сатирик характердагы әсәрләре билгеле. Алар нигездә 1914-18 елларда язылып, шул чордагы газета, журналларда басылганнар. Соңрак «Ак Ширбик» дигән айрым җыентыкта нәшер ителгән. Кәрим Тинчурин 1934 елдан СССР Язучылар берлеге әгъзасы. Язучы шәхес культы корбаннарының берсе. Ул 1938 елның 15 ноябрендә атып үтерелә. Үлгәннән соң аклана. Кәрим Тинчуринның иҗат мирасын барлау, өйрәнү юнәлешендә байтак эшләр башкарылган. Аның әдәби эшчәнлеге турында күп санда мәкалә очерклар язылды. Диссертация якланды. Айрым фәнни тикшерүләр алып барыла. Сайланма әсәрләре дөнья күрде. Тинчурин пьесалары сәхнәдә куела, тормышы һәм эшчәнлегенә багышлап фәнни конференцияләр, аның исемендәге театр фестивальләре үткәрелә. 1988 елда татар драма һәм комедия театрына Кәрим Тинчурин исеме бирелә. Казандагы бер урам һәм парк аның исемен йөртә. Паркта 2021 елда әдипнең бюсты ачылды.